Һаумыһыз тагында. Минем исемем Алсу. Мин Азатлык радиосында эшлим. Беләсезме, ишетеп? Юк, мин Азатлык радиоһын тыңламайм, белмәйм. Шулай белмисез. Без хәзер интернетта гына инде безнең радио юк. Азатлык.орг дигән татарча һәм башкортча язабыз, сөйлибез без. Сезнең интернетта блогны укыдым, башкорт исемнәре, башкорт фамилиялары турында. Бик кызыклы тема, шул турыда сезнең белән сөйләшергә телим. Вакытыгыз бармы? Хәзерме, кайчан әйтәсез? Вакыт бар, һеҙҙе нимә ҡыҙыҡһындыра? Менә сезнең фикерләрегез һәм бигерәк тә сезнең ул фикерләрне ничек кызык итеп язып салганыгыз, гади итеп шул кызыксындырды. Менә һәм теге видеосы да аның бар бит сезнең бит инде. Без аны бәлки ул видеоны безнең сәхифәгә дә урнаштырыр идек, әгәр каршы килмәсәгез. Мына һеҙ әйтәһегеҙ, татар-башҡорт редакцияһы тип. Унда башҡорттар юҡ та инде һеҙҙең арала. Безнең арада юк, ләкин безнең Уфада бар хәбәрселәр, әйе. Ул беренсенән. Икенсенән, һеҙ башҡорттарға ҡаршы дошмандарса политика алып бараһығыҙ, сәйәсәт алып бараһығыҙ. Мин һеҙҙең менән ҡырҡа риза түгелмен. Яҡшы, әйҙә белдерегеҙ үҙегеҙнең фекерне. Ә үҙегеҙ башҡорт Азатлык радиосын белмим дисегеҙ. Нишләп, мин элек тыңлай торғайным, но һеҙ шундай оятһыҙ сиккә барып еттегеҙ хәҙер. Башҡортто кәмһетәһегеҙ, башҡортто хурлайһығыҙ. Шуға мин ҡаршымын. Мин теләймен, чтобы һеҙ аталырға тейешһегеҙ татар редакцияһы тип. Һеҙ башҡортҡа ҡаршыһығыҙ, һеҙҙең унда башҡортҡа ҡыҫылышығыҙ булырға тейеш түгел. Мин шулай тип уйлайым. Менә Ишбулды әфәнде, мин шуңа күрә сезгә шалтыратам, теге башҡорт исемнәре турында сездән белер өсөн. Чөнки мыҫҡыл иткәнне мин бер ҙә хәтерләмәйем. Сез бәлки айырым кешеләрне әйтәсездер. Ләкин Азатлык радиосы бер ҡайшан да башҡортларны мыҫҡыл иткәне юҡ. Һеҙ үҙегеҙҙең элекке передачаларҙа тапшырыуҙарығыҙҙы күтәреп, тыңлап ҡарағыҙ, уҡып ҡарағыҙ. Мин бер 5 йыл микән һеҙҙе уҡыған да юҡ, ишеткән дә юҡ, ҡарамайым да, тыңламайым да, дөрөҫөн әйткәндә. Сөнки һеҙ татарҙың шовинистик политикаһын алға һөрәһегеҙ. Шуға, әгәр ҙә мына һеҙ татар редакцияһы булһағыҙ, тик татар редакцияһы булһағыҙ, мин һеҙҙең менән һөйләшер инем. Һеҙ үҙегеҙҙе атайһығыҙ татар-башҡорт редакцияһы тип, һәм башҡортҡа ҡаршы сәйәсәт алып бараһығыҙ. Мин бының менән 40 риза түгелмен. Ишбулды әфәнде, берәр дәлил китерегеҙ әле, берәр факт, чөнки шундан да белмим мин, шундан да хәтерләмим. Айырым очраҡлар, айырым мәҡәләләр булырға мөмкин, ягъни Уфадан, Башҡортостаннанмы, ләкин сәйәсәт алып барабыҙ дигән сүз белән бер килешә алмайым мин. Һеҙҙең һорауығыҙ минең өсөн ҡапыл килеп сыҡты. Мин һеҙҙең һорауға дөрөҫөн әйткәндә әҙер түгелмен. Мин әйтәм бит, һеҙҙең бөтөнләй тыңлағаным юҡ дип һуңғы ваҡытта. Но бигерәк тә һеҙ ҡотора башланығыҙ. Мына халыҡ иҫәбен алған саҡта. Һеҙ башҡортто нимә генә тип атаманығыҙ, нимә генә тип көлмәнегеҙ, ниндәй генә репликалар бирмәнегеҙ, ниндәй генә комментарийҙар бирмәнегеҙ. Шулай булды ла инде. Ана шул халыҡ иҫәбен алған саҡта барған тапшырыуҙарҙың, яҙыуҙарын уҡып ҡарағыҙ әле үҙегеҙ. Ниндәй фекергә килерһегеҙ икән? Яғни сез дәүам итергә теләмәйсез инде. Менә теманы мисал өсөн мин хәзер сезгә шалтыратам. Башҡорт исемдәре турында яҙыйыҡ та, без аны интернетта урнаштырыйыҡ, безнеңсә сез. Менә сез башҡортсағыҙ, безнең тағын башҡорт темасы булмай бит инде. Булмағаны яҡшы. Сөнки башҡорттар үҙҙәре был хәл менән аңлашырҙар тип уйлайым. Үҙҙәренең яуаптарын әйтерҙәр, табырҙар. Әгәр ҙә мына рус редакцияһы, Азатлыҡтың рус редакцияһы минең фекер менән ҡыҙыҡһына, мин ысын күңелдән уларға яуап бирер инем. Мына һеҙ үҙегеҙҙе татар-башҡорт редакцияһы тип һанайһығыҙ, унда һеҙҙең бер башҡорт юҡ беренсенән. Һәр ваҡыт башҡорттан көләһегеҙ, башҡортто мыҫҡыл итәһегеҙ. Шуға мин һеҙҙең менән эш итергә теләмәйем.
Әгәр сез безнең башкорт эксперты буласыз, төрле темаларга, төрле мәсьәләләргә үзегезнең фикерегезне мин сезгә шалтыратып, яисә имейл белән алмашып торабыз. Мин уйлайм, монда башкорт татар дигән сүз вообще бөтенләй булырга тиеш түгел. Элек булган инде моны татар-монгол. Татар-башкорт дигән халык булмаган һәм булмаячак та. Шуга татар үзе аерым халык, башкорт үзе аерым халык. Шуга татар булган ердә башкортты кушып сөйләргә ярамый минеңчә. Шулай дип уйлайм. Әгәр дә халыклар түгел бит алар. Әгәр дә бәлки моны татар редакциясе аерым булып, башкорт редакциясе аерым булса, мин хезмәттәшлек итәр идем. Татар-башкорт дигән халык юк, Аллага шөкер юк та, һәм булмаячак та. Юк, без аларны бер халык димибез, ләкин бер-берсенә ярдәм итәрлек ике халык бит инде алар шуннан. Ягъни башкорт белән урыслар якынрак дип уйлыйсызмы, башкорт белән татарга караганда? Моны һәр вакыт үзегезне теге дус халык, тугандаш халык дип сөйләһегез бит инде. Бер уйлап карасаң, моны шундай дус халыктан бер уйлап карасаң, моны сезнең һымак дус халык яки тугандаш халык булса, дошманың кирәкмәй. Шулай да инде. Моны үзегездә ризаһыгыз. Дөрес. Юк, мин бездән инде дошманлык булгандыр дип уйламыйм, чөнки азатлык бит ничектер фактларга нигезләнә. Алар безнең комментарийларда юк, ниндидер фактлар бирелгәндер бәлки. Ләкин ул фактларны сез дөрес түгел дип саныйсыз икән, сез эксперт белгеч буларак тагын үз карашыгызны белдерәсез һәм biz аны тагын азатлыкка алмаштырабыз. Без шул принцип белән эшлибез. Мин үземнең карашымды, фикеремне моны сезгә белдердем. Әгәр дә аерым башкорт редакциясе булса, мин улар белән хезмәттәшлек итәргә ризамын, һөйләшергә ризамын, үземнең фикеремне якларга ризамын. Сезнең менән булмас. Кайдан алыйсың башкорт редакциясен? Уныһын әйтә алмыйм. Әгәр дә һез башкортларга каршы сыгыш яһагыз, сезнең менән бер башкортта хезмәттәшлек итмәячәк. Иш булды, әфәнде, каршы чыгышлар булмады инде. Сез менә бер генә конкрет мисалны әйтсәгез, мисал өчен исемне кем язган сезгә каршы, исем кемдер? Шуннан башлар идек. Чөнки мин бит әйтә дә алмыйм сезгә. Чөнки миңа шундый ошады сезнең менә бу патриотик язган башкорт исемнәр турында һәм сиясәткә кермичә, һәм гади, һәм матур, һәм шундый үтә торган дип язган әйберегез шул кадәр ошады. Нимә дип әйтәйем? Моны хәзер безнең бит инде үзебезнең президент китте, башкорт президенты Муртаза Рахимов. Уның 7 февральдә 2 яшьлек юбилее тула. Бу яңа президент Хамитов касы төрә бит инде кыскалак. Башкорт халкының дошманы ул дөресен әйткәндә, сын дошманы. Хәзер Башкортстанда татарлаштыру политикасы бар, һәм бик яхшы беләһез миннән башкала. Сезнең хәзер төп геройлар, сезнең байрак, сезнең идеология, бу теге Явышевтың идеологиясы, Айдар Халимдың идеологиясы, Фәүзия Байрамованың идеологиясы. Шуга сезнең менән һөйләшерлек уртак темаларда юк дип әйтергә була. Безнең уртак темалар бик күп, элек тә, хәзер дә һәм уртак тема, значит, татарды мактарга, башкортты хурларга, менә шул уртак тема була сезнең. Әгәр дә мин буны хәзер сыгып, сезнең эфирга сыгып, башкортты хурлай, әрләй башласам, мин сезнең кеше буласакмын, сын. Юк, миңа фото магълумат. Миңа сезнең башкортны мактауыгыз кирәк, мин шуның өчен шалтыратам сезгә. Юк, аерым редакция булырга тиеш. Башкорт редакциясе, татар редакциясе. Булай, нишләп бу? Нишләп бу? Моны мин сезне аңладым һәм мин сезнең килешәм дә өлешчәйне. Ләкин карагыз, әгәр генә глобаль дөньяны карыйк әле, глобаль дөньяда кем татар? Кичкенә бер милләт, кем башкорт?
кечкенә бер милләт. Безне дөньяда да беркем танымый, телебезне дә беркем аңламый. Менә шул глобаль дөньяда без югала барабыз. Барыбер берләшүләр бара. Неужели сез күбрәк урыслар белән берләшеп, алар гына безне аңлый дип шуңа ышанасызмы чыннан да? Чын күңелдән. Мин улай дип әйтмәнем. Но моны татар шовинистларының котыруы, ул баштан ашка. Шовинистлар бер 5-10 кеше инде ул. Булай теге гомумән алганда бит инде ничектер мантыйкка сыймый бит андый бер-беребезне диләкмен. Татарларга башкортларның бер-бересен читкә этәрү бу мантыйкка сыя торган акыл әйбер түгел минемчә. Әйдәгез моны совет заманына борылып кайтайык әле. Совет заманында берләштерелгән редакциялар минеңсә моны төрки халыклары өчен булманы. Ошо татар-башкорт редакциясе булды, кадактарга айрым редакция булды, төркмәннәргә айрым редакция булды. Шуан үзбәкләргә айрым редакция булды. Менә хәзер Советтар Союзы юкка чыкты бит инде. Әгәр дә Азатлык радио редакция ысынлап та халыкты белергә теләһә, халыктың мәнфәгатен якларга теләһә, халыктың фикерен белергә теләһә, айрым редакциялар булырга тиеш. Башкорт редакция, татар редакция. Менә шунда һөйләшергә була. Кәрәк сагында татар-башкорт редакциясе шан башкортты хурларга булса, бер башкортта ишетелмәй дә, күренмәй дә. Беләсезме, безгә бик кешеләр үзләре язалар, без бик сирәк кешеләрне табабыз. Алар үзләре язалар фикер белдерү өчен. Ягъни башкалар безгә язмый икән, элеккедән дә язмаган икән. Нишлек без? Менә Алсу ханым, мин һезгә тагыла әйтәмен. Әгәр дә моны һезнең редакцияны уртага бүлеп, штатный единицаларда уртага бүлеп, яртыһын башкорт шул редакциянең бер өлешен башкорт булса, башкорт редакция булса, икенче өлеше татар редакция булса, башкортлар яза башласа. Нишләп хәзер язырга? Чөнки татар, башкорт дигән халык юк. Мин тагыла кабатлап әйтәм. Менә татар, монгол булды. Булган инде заманында. Хәзер һез кирәкме, юкмы, татар унда бармы, юкмы, башкорт бармы, юкмы? Татар, башкорт. Улай һез ризасызмы? Татар булган жердә башкорт обязательно булырга тиеш түгел дә инде. Или башкорт булган жердә татар булмаска мөмкин. 53 елда редакцияләр төзелгәндә бөтен үзбәкләрнең, казакларның бит үз совет республикалары бар иде. Ә безнекеләр автономлар иде. Россия эчендә федерация. Аннан соң барсы да бит дәүләт булдылар, аерым дәүләт. Татарстан һәм Башкортстан шул ук Рәсәйдә калды. Аның шуны аңлатмакчы булалар. Аннан соң бәлки 53 елда ресурслар булмагандыр. Сез беләсез, бик зак еллар аны бик читтән генә кешеләр сөйләп яттым. Бернинди хәбәрчеләр булмады, беркем булмады. Бәлки 50-нче аерым редакция ачарлык ресурслар булмагандыр. Ансы башка мәсьәлә. Ләкин башкорт исемнәре турында сөйләшмибез дисезме? Юк, сөйләшмәйбез. Ярар, хакыгыз, ихтиярыгыз. Яхшы, кызганыч, ләкин без барыбыз сезне югалтмадык. Көтәбез. Әгәр әйтер сүзегез булса, безне кайда табасын беләсез икән? Аллага шөкер. Языгыз. Яна. Алсу ханым. Чөнки, беләсезме, әгәр сез битараф булмасагыз, менә нәкъ сездән башланып китәләр инде җанланым. Языгыз, сүзегез, безгә бит мактау кирәкми. Сүзегез, ачуланыгыз, языгыз. Алсу ханым. Әйе. Моны һез әйтәһегез, Советтар Союзында бөтен халыкларның үзенең республикаһы булды дип. Хәзер ситуация үзгәрде лә инде. Значит, улар айрым дәүләтләр булып киттеләр. Элекке автоном республикалар. Автономия үзен югалтып, хәзер республика дип аталалар. Менә шуга һездән тора, бөтәгездән дә, һездән конкретно һездән түгел, бөтәгездән дә тора. Үзегезнең җитәкчелеккә мөрәҗәгать менән чыгарга, редакцияларны арттырырга, или редакцияларны бүлергә. Менә мин һезнең фикерегезне тыңладым. Шылтыратуыгыз өчен рәхмәт. Минең телефонды шантыгы ссылканы сайтка кайдан алгансыздыр, мин белмәйм, дөресен әйткәндә. Рәхмәт шылтыратуыгыз өчен.
кайдандыр килеп чыккандыр. Интернетта булган әйбер бар инде, аны табып була инде. Тема чөнки бик кызык. Шуга конкретно, мына Алсу ханым, мин сезгә каршы, мына һез татар хатынлар инде, татар кызымы, нисә яшьтәләр белмәйсегез. Мин сезгә каршы бер нәмә лә әйтә алмыйм. Сезгә каршы минем бер нәмә лә юк. А мына конкретно редакциягә каршы, мына әйттем инде, редакциялар аерым булырга тиеш. Яхшы миндер килешәмдер, бәлки, ләкин безнең эфирны да бетерделәр, бөтен финансларны кыскарталар, бюроны Казанда яптылар. Шундый шартларда белмим, шул тагын ниндидер нәрсәдер сорау. Монда урынсыз бәлки булганын саклап калырга һәм шуннан нишләп менә башкортлар нишләп файдалана алмый менә шушы булган әйбердән. Ягъни бөтен редакциянең сәясәтенә бит сез дә йогынты ясый аласыз. Ләкин күрәсез теләмисез ахры. Алсу ханым, мин үземнең фикеремдә каламын. Сезгә әлегә бер нәмә әйтә алмыйм. Яхшы. Ихтиярыгыз, бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз. Сезгә рәхмәт, сау булыгыз.